Башкаладагы яңа торак комплексларының берсе бу. 2 гыйнвар көне 4-нче катта янгын чыга. Бер бүлмәле фатирдагы бар җиһаз янып көлгә әйләнгән. Бу подъезддан бүген дә янган ис килә. Кызганча каршы фаҗиганы булдырмый калып булмый. Пожар чыккан фатирдан 5 адымда гына янгын сөндерү краннары да бар. Тик ул көнне кранны ачып карыйлар, тик су килми. Открыли, воды нету. Менә бу кадрларда ул айруча ачык күренә. Йортта яшәүчеләр үзләре дә гаҗәпләнгән. Кнопки нажимали и крутили. Төймәләренә дә басып карадылар, берничек тә эшләтеп булмады. Әгәр дә янгын өстәге катларда килеп чыккан булса, берничек тә сүндереп булмас иде. Кранның ни өчен эшләмәвен беркем дә әйтә алмый. Гостройнадзор оешмасы биргән мәгълүмат буенча, 2 ел элек йортны кулланылышка тапшырганда алар төзек була. Бүген идарә оешмасы ачыклаганча, хәзер краннар бары тик өске катларда гына эшли. У нас сегодня был обход. Бүген иртәнге 10-да идарә компаниясе тикшерде. 19-нчы катта краннар эшли булып чыкты. Яңа йортта кранның ни өчен эшләмәвен хәзер ачыклаячаклар. Гаеплеләрне җаваплылык көтә. Һәр янгынның үз сәбәбе. Менә бу елның иң беренче янгыны Балтачта яшәүче Әхмәтҗановларны коралты курасыз һәм мунчасыз калдыра. Шушында хәлек безнең әйбәт инде, кылмай, бягы мунча инде булды. Бягы сада инде. Шу беренче көнне иртәдән башлап чыкты инде. Бу фотоларда Әгәрҗенең Девитерна авылында булган хәл. Агач йортта 67 яшьлек ир-ат янып үлә. Монысы кичә Түбән Кама районындагы янгында өйдә, гаражда, мунчада янып бетә. Ир-ат үлә. Ут эчендә үлем очраклары тагын азнакайда, Әгәрҗидә, Бөгелмәдә, Лениногорскида теркәлә. Иң соңгы очракларның берсе бүген, көндезге 3тә Юдинада була. Монда ут эченнән 5 кешене, шул исәптән 3 баланы коткаралар. Всю семью увезли в больницу. 5 человек. 5 человек. Они хотели эту квартиру на продажу уже поставили, продавать на днях, и она так сгорела. Янгынның төп сәбәбе сүндерелмәгән тәмәке төпчеге булды. Яңа ел бәйрәмнәре дәвам итә. Халыкны тагын бер тапкыр кисәтәбез. Ут белән сак булырга һәм үзегезне сакларга. Юлларда хәл бу ел тыныч. 3 көнгә 21 авария теркәлә. Аларда үлүчеләр юк. 2 кеше исерек килеш руль артына утырган була. Аның каравы ашыгыч ярдәм чакыручылар арткан. Чакыралар күп ял итүче урыннарга, паркларга безнең вызовлар, елкаларга күбрәк була. Гомумән алганда бу көннәрдә булган хәлләр борчуга салды диләр гадәттән тыш хәлләр хезмәтендә. Алдагы ялларына сак булырга киңәш итәләр. Фәрүзә Мәҗитова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.